عن فضالة بن عبيد فضالة ابن عبيد خبرت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بروقت بيغمبر صلى الله عليه وسلم ايت من شاب شيبة في سبيل الله وفي رواية في الإسلام كانت له نورا يوم القيامة. Кемнең дә булса исламда тырышып, ягъни Аллаһ юлында тырышып, ягъни исламда чәчләре агара икән, шушы ак чәчләр кыямәт көнендә аның өчен нур булачак. Аның өчен нур булачак. قال رجل عند ذلك فإن رجلان ينتفون الشيبة. Шунда бер кеше әйтә, Аллаһның ишенә, Аллаһның ишенә хакыйкатьтә кайбер кешеләр ак чәчләрен йолкыйлар. Кайбер кешеләр үзләренең ак чәчләрен йолкыйлар ди. فقال من شاء فلينتف نوره. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям теләгән кеше үзенең нурын йолкысын ди. Теләгән кеше үзеннән нурны алып атсын ди. Бу хадистә шал чәчләрнең абруе дәрәҗәсе. Шал чәчләрнең абруе дәрәҗәсе, әлбәттә, монда нинди шал чәч турында сүз бара? Әгәр кеше ислам динендә яшәп, Аллаһка гыйбадәт кылып, тырышып, шушы гомерендә аның чәчләре агара икән. Ягъни монда кафирләр турында сүз, ягъни Аллаһка гыйбадәт кылмыйча чәчләре агарган турында, агарган кешеләр турында сүз бармый. Шуңа күрә ислам динендә булган кешенең агарган чәчләре, бу чәчләрнең абруе зур. Гомумән, әгәр син күрәсең икән, мин кардәшеңне, улы абыйны, улы шал чәчле абыйны, бу абый ихтирамга лаеклы. Аның чәчләре дә, хәтта бу абый үзе дә ихтирамга лаеклы. Шуңа күрә ярамый шал чәчләрне йолкырга. Ярамый шал чәчләрне йолкырга, чөнки бу кыямәт көнендә нур булачак. Кыямәт көндә нур булачак. Шулай ук шал чәчләрнең барлыкка килүе ул нәрсәгә билге? Кем әйтә? Шал чәчләрнең барлыкка килүе нәрсәгә билге? Үлемнең якынаюына. Үлемнең якынаюына билге. Димәк, синең гомереңнең инде яшьлек чагы кая калды? Артта калды. Артта калды. Шуңа күрә хәтерлисезме, бер вакыт сәләфләребезнең берсе бер олы яшьтәге шал чәчле бабайны күреп әйтә: "Кара инде син ди, син бит инде Аллаһка якынайгансың ди. Син бит инде Аллаһка якынайгансың ди." Шуннан соң теге кеше әйтә: "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун." дип әйтә. Шуннан соң теге кеше сорый: "Син бу сүзләрнең мәгънәсен беләсеңме соң?" ди. Тегесе дә: "Юк ди, аңлатып бир" ди. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун, ягъни чынлыкта без Аллаһныкы һәм кире Аллаһка кайтачакбыз. Чынлыкта без Аллаһныкы һәм кире Аллаһка кайтачакбыз. Аллаһныкы, ягъни димәк, Аллаһ бездән сораячак безнең һәрбер гамәлебез өчен, һәрбер сүзләребез өчен, һәрбер уздырган мизгелебез өчен. Шуңа күрә шал чәчләр, без бүген олы кешеләр белән сөйләшкәндә, үлем турында сөйләшә башласаң, туктале, әллә нәрсә җүләр сүзләр сөйләмә дип. Юк, җүләр сүз түгел. Көн арткан саен безнең Аллаһка кайтасы көнебез якыная. Инде башларда, сакалларда шал чәч барлыкка килде икән, димәк, бу инде сиңа билге, тизрәк, күп озакламый син кая кайтачасың? Аллаһка кайтасы көнең инде синең якынайды. Дәвам итәбез.